Иң зур кәбестә күпме булган иде сезнең? 15 кило булганы бар. Ул ниндидер сортмы? Ул сорт, российский сорт. Ялгышмасам, белорусский или харьковский, белорусский, икесенең берсе инде. Аны нишләттегез? Ошаганбыз да инде ул вакытта. Нишләткәнебез дә хәзер әйтә алмыйм. Инде күптән. Менә бу яфракларны алабыз инде. Менә бу яфракларны калдырабыз. Болар как защитный слой булып тора. Хранениегә шушы яфракларын калдырып җыябыз, кисәбез. Бу ничә кило? Бу где-то 4 кило. Ә уртача ничә кило кәбестәләр? Шул нәрсә буенча 2 2 кило ярым 3 кило кирәк сеткә. Болар зур санала. Ул әйбәтме соң инде зур булып? Алалармы? Әйбәт түгел, алмыйлар. Анда нишләтәсез аннары? Монысын тозларга алалар. Ә ситләргә кирәк, бүген алып кайтсын да, бүген ашап бетерсен дә, өстерәлеп йөрмәсен. Менә шундый күтәреп кайтырга да җиңел булсын. 2 кило ярым. Стандарт бик әйбәт инде, 2 кило ярым була икән. Ситтә алалар. Монысы инде алалар, моны да алалар. Основном шул теге переработка. Көн саен суык су сибәбез диләр. Коядан алалар да су сибәбез. Корт килми безгә диләр. Кәбестәгә сипсәләр. Ну, мин аны теге белгечләрдән сорап карыйм, бернинди обоснование юк диләр. Ну, бу факт. Бер генә кеше әйтми аны, берничә. Менә мин колонкадан прям су көн саен су сибәм ди. Корт килми миңа ди. Теге суык тиеп үләләрме? Теге ничек ансын әйтеп булмый. Каян бәрелгән, шуннан черә. Шуңа шуңа күрә аккуратно гына куясың икән. Мисал өчен менә болар безнең теге үзебезгә калдырганнар июньгә хәтле тора. 0 градус плюс 1 0. И влажность где-то 70 инде. Караңгы ди. И караңгы инде желательно. Менә бу инде июль уртасында утырткан. Нәрсә, менә моңа агач үстерми. Тамыры нигә күрәсез менә.